Biz бүген көне буе Мәскәү өлкәсеннән килеп ирешкән хәбәрләр белән яшибез. Крокус Сити холлда булган фаҗига бөтен илне тетрәндерде. Тыныч җомга кичен сайлап, халык иң күп җыелган вакытта кереп кешеләргә атучыларның гамәле башка сыймый. 24 мартны Владимир Путин илдә матәм көне дип игълан итте. Шимбә көн дәвамында үлүчеләрнең саны сәгатьләп артты. Мәскәү өлкәсе губернаторы ял үзәгендәге хәрабәләрне аралау берничә көнгә сузылачагын әйтә. Димәк, һәлак булучыларның исемлеге зураерга мөмкин. Татарстан халкы бу фаҗигада якыннарын югалткан һәм авыр яралар алган кешеләрнең кайгысын үзенеке кебек кабул итте. Бөтен зур шәһәрләр үзәгенә халык чәчәкләр, шәмнәр, уенчыклар алып килә. Казан үзәгендәге Бауман урамы. Гадәттә кеше монда очрашулар билгеләсә, бүген исә монда халык чәчәкләр, уенчыклар китерә. Олысы да, кечесе дә бүген иртәдән үк шушында агыла. Күзләрендә яшь, күңелләрендә борчу сагыш. Мәскәү өлкәсендә булган хәлне бүген һәркем үз фаҗигасыдай кабул итә. Мемориал көн үзәгенә үк чәчәккә күмелгән иде. Вафат булган сабыйларның истәлегенә курчаклар, йомшак уенчыклар, машиналар китерәләр. Атна азагында ял итәргә тиеш булган кешеләр бүген барсы да алар вафат. Менә шунысы бик авыр. Без монда Казанда булып, бу бөтен ситуациягә поддержка гына була алабыз. Менә сүз белән, йөрәкләр белән бердән бер булырга дигән сүз белән инде. Менә шул әйбергә өйрәтә безне бу ситуация. Шушында безгә испытание булды. Сакларга кирәк, балаларны сакларга кирәк. Бүген бөтен республика тынып калган кебек. Яршаллы, Әлмәт, Яшелүзән, Менделеевскида да фаҗига корбаннарын мемориаллар янында искә алалар. Бүген Рөстәм Миңнеханов карары белән Татарстанда ял чаралары үткәрелмәде. Республика күләм Нәүрүз бәйрәме уздырылмады. Барлык спорт чаралары кичектерелде. Кайбер уку йортларында дәресләрне күчерделәр. Мәскәүдәге фаҗигада зыян күргән һәм һәлак булганнарның туганнарының кайгысын бүген бөтен республика уртаклаша. Шуңа Казандагы бөтен реклама игъланнары да кайгы уртаклашу сурәтләренә алышында. Атна саен шимбә иртәсендә уздырыла торган республика киңәшмәсе 1 минут тынлыктан башланды. Бүген бөтен татарстанлылар исеменнән Рөстәм Миңнеханов Мәскәү мэры Сергей Собянин белән Мәскәү өлкәсе губернаторы Андрей Воробьевка кайгы уртаклашып телеграмма юллый. Ул анда террорчылык актының бик куркыныч һәм кешелексез җинаять булуын искәртә. Фәрит Мөхәммәтшин үз юлламасында ил халкына көч һәм сабырлык теләде. Менә ул бөтен илне тетрәндергән кадрлар. Машина видеорегистраторына кичке 8 тулганда коралланган берничә кешенең ял үзәгенә бәреп керүе эләккән. Очраган һәр кешегә атып концерт залына үтәләр. Берничә минуттан бина дөрләп яна башлый. Россия тикшерү комитеты террорчылык акты маддәсе буенча җинаять эше ачты. 11 шикләнелүченең эзенә төшкәннәр инде. Тикшерү һәм коткару барышы белән Владимир Путинны таныштырып торалар. Ул бүген ил халкына мөрәҗәгать белән чыкты. 24 март якшәмбене Россиядә матәм көне итеп игълан итте. Шулай ук бу җинаятьне оештыручылар һәм кылучыларның җәза алачагын ышандырып әйтте. Выражаю глубокие, искренние соболезнования всем, кто потерял своих родных и близких. Вместе с вами скорбит вся страна, весь наш народ. 24 марта объявляю днем общенационального траура. Россия не раз проходила через тяжелейшие, порой невыносимые испытания, но становилась еще сильнее. Так будет и сейчас. Бүген илнең барлык шәһәрләрендә иминлек чараларын көчәйттеләр. Халык теләктәшлек белдереп, иртәдән үк кан тапшыру үзәкләренә ашыга. Бу җәмгыятьне бердәмлеккә бердәм булырга кирәк. Мин бүген миңа бу килмәй дип, кырыйга чыгып калырга кирәк түгел. Йөзләгән кешенең гомерен өзгән бу фаҗига йөрәкләргә сагыш булып сарыла. Тагын 100дән артык кешегә хастаханәләрдә ярдәм күрсәтәләр. Рүзәл Шарипов, Рамзил Гарипов, Адымнар.